Сәләмәтсез, эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгенге программада махсус полигонда хәрбиләрне мототехника йөртү усталыгына өйрәтәләр. Мондай ихтыяҗ күптән бар иде. Йорт хайваннарына ау, Миңлебай станциясында йортсыз этләр өере урманда яши. Ә караңгы төшкәч алар кәҗәләргә, сарыкларга һәм тавыкларга һөҗүм итә. Баулы районының Кызылъяр авылы мәдәният йортында Токмаш Батл дип исемләгән гастрономик фестиваль оештырылды. Катнашучылар тизлектә, уңганлыкта көч сынаштылар. Әлмәтлеләр Татарстанның мәдәни башкаласы республика конкурсында катнаштылар. Казанда 145 кеше нефть башкаласының гаилә кыйммәтләре Әлмәт йөрәге программасын тәкъдим итте. Әлмәтләр район гаиләләренең гореф-гадәтләрен, төрле үләннәрдән һәм келәмнәрдән панно әзерләү проектын, мастер-класслар һәм уникаль проект Әлмәт районы картасын күрсәттеләр. Анда 500-гә якын гаилә нәселе яши. Также заинтересовало членов жюри и еще одно наше направление – это наш уникальный пирог. Он был только у нас. Жюри әгъзаларын безнең юнәлеш кызыксындырды. Бу озынлыгы 1,5 метр һәм авырлыгы 6 килограмм булган балан бәлеше. Барысы да ни өчен баланны сайлаганнары турында сорадылар. Көз булганга. Бу бәлеш һәр вакытта да теләсә кайсы халыкның, теләсә кайсы милләтнең өстәлләрендә көтелгән кунак булып кала. Әлмәт донын 4 гаилә яклады. Яңа Кәшир авылыннан Вәли Әхмәтовлар, Рус Акташыннан Фокиннар, Суркинадан Бигбуфлар һәм Югары Акташтан Якуниннар үзләренең номерларын концерт программасында да тәкъдим иттеләр. Нефть башкаласындагы гаиләләр сәхнәдә дә чыгыш ясый беләләр. Шулай ук махсус хәрби операциядагы ир-атларын көткән гаиләләр турында видеоязмалар күрсәттеләр. Альметьевцам, кто живут в Казани. Казанда яшәүче әлмәтлеләргә алар бик күп ярдәмнәре өчен зур рәхмәт. Безгә югары бәя биргән өчен жюрига рәхмәт. Нәтиҗәләр көтәбез. Бу конкурс программасы. Татарстанның мәдәни башкаласы конкурсына йомгак 4 ноябрьдә халыклар бердәмлеге көнендә ясалачак. Йорт хайваннарына ау, Миңлебай станциясында йортсыз этләр өере урманда яши. Ә караңгы төшкәч алар кәҗәләргә, сарыкларга һәм тавыкларга һөҗүм итә. Халык тиздән кешеләргә тотынырлар дип курка. Очень много, целая стая огромных собак на территории. Бу видеоязманы Миңлебай станциясында яшәүчеләрнең берсе төшергән. Илмира Шәвәлиева тавыклар һәм кәҗәләр асрый. Аның участогы урманга якын һәм арткы ишек алды аша ул һәр вакыт кәҗәләрне көтүгә чыгарган булган. Шимбә көнне берсе кайтмаган. Хәзер хатын-кыз йорт хайваннарын үзләрен генә йөрергә чыгармый. Этләр өере Валентина Никифорованың сарыкларына да һөҗүм итә. Ул шау-шу ишетә һәм сарыкларның түгәрәк буйлап йөгереп йөрүен күрә. Ләкин ни булганын тиз генә аңламый. Бер бәрәнен күрмәгәч эзләргә китә, ләкин соң була. Бистәдә сугбай этләр проблемасы узган ел барлыкка килгән. Наталья Храпованың ул вакытта 15 тавыгыннан бары 5-се генә калган. Башкалар юк ителгән. Хатын-кыз этләр кешеләргә дә һөҗүм итә ала дип курка. Но председатель дает заявки. Председатель гариза бирә, ату ярамый ди, ә безгә ничек яшәргә? Алар ниндидер фаҗига булыр дип көтәләрме? Ярый, менә хәзер алар терлеккә һөҗүм итәләр, ә аннары нәрсә булыр? Алар кешеләргә ташлана башлаячаклар. Миңлебай авыл җирлеге башлыгы Илдар Рәхимов аңлатканча, алар даими рәвештә гариза бирәләр. Белгечләр килә, этләрне тоталар, чип куялар, стерильләштерәләр, ә аннары аларны элеккеге яшәү урынына кайтаралар. Пәнҗешәмбе көнне Әлмәт районында йортсыз этләрне тоту планлаштырыла. Гаризаны экранда күрсәтелгән телефон буенча тапшырырга мөмкин. Караучысыз калган хайванның яшәү урынын билгеләрен күрсәтергә кирәк. Махсус полигонда хәрбиләрне мототехника йөртү усталыгына өйрәтәләр. Мондай ихтыяҗ күптән бар иде. Чөнки бу транспорт чарасы мобиль һәм уңайлы. Юлсыз шартларда кузгалып китү, бигрәк тә синдә 30 килограммлы амуниция булганда җиңел эш түгел. Бу күнекмәләр махсус хәрби операция зонасындагы егетләребез өчен кирәк. Хәзер бу практиканы махсус укуларда үзләштерергә була. Алар йөрергә өйрәтү генә түгел, техник хезмәт күрсәтүгә, мотоциклны юлга чыгыр алдыннан әзерләүгә һәм кыр шартларында җитешсезлекләрне бетерергә өйрәтүче тәҗрибәле осталар катнашында уза. Сумбрык кушаматлы хәрбинең мотоцикл белән идарә итү тәҗрибәсе бар иде инде, ләкин асфальтта һәм юлсыз җирдә йөрүдә аерма зур ди ул.
Хотим поблагодарить данную организацию, что появилась такая возможность обучаться. Әлеге оешмага рәхмәт белдерәсебез килә. Шул исәптән мотоциклларда өйрәнергә мөмкинлек барлыкка килде. Менә хәзер катлаулы идарә итүне сынап карадык. Күп кенә нечкәлекләрне өйрәнергә кирәк, бигрәк тә юлсыз урыннарда хәрәкәт иткәндә. Бурычларны үти башлар алдыннан мондый әзерлек кирәк. Ә менә чистай кушаматлы хәрби хезмәткәр моңа кадәр мотоцикл белән идарә итмәгән, егылырга да, торырга да өлгергән. Хәзер ул үзенең мөмкинлекләрен яхшырак белә. То есть, слава богу, то, что мы сюда попали, мы обучаемся. Аллага шөкер, без бирегә килеп эләктек. Бурычны үтәгәндә теләсә нинди транспорт түрендә йөрү җиңелрәк булачак. Без булдырабыз. Тиздән пилотсыз очу аппаратларын юк итүче мылтыклардан стендка ату буенча өйрәтүләр башланачак. Укулар 4 көн дәвамында 4 сәгать үтә. Бу вакыт эчендә хәрбиләр нигезләрне үзләштерергә өлгерә. Аннары алар яңадан алгы сызыкка китәчәкләр. Тренажерлар, чиста су һәм хәтта үз фотозоналары, булар барысы да этләр өчен. Зарипов Бигәш урамнары чатында кинология комплексы эшли башлады. Уйыштыручылар хуҗа да, аның эте дә комплекска килгәннән соң канәгать калсын өчен барысын да эшләделәр. Территорияда барлык уңайлыклар да бар, чиста су, тренажерлар. Анда йорт хайваннары махсус трюкларга өйрәнә, башка этләр белән уйный, кинологлар белән шөгыльләнә ала. Шулай ук үзенчәлекле этләр өчен дә майданчык бар. Комплексның үзенчәлеге фотозона һәм космоска очкан беренче эткә багышланган зур китап. Баулы районының терлекчелек өлкәсендә зур эшләр башкарган хезмәт ветераны Нилсум Абзалов 90 яшын билгеләп үтте. Бу көнне ветеранны район җитәкчеләре Дәүләт ветеринария берләшмәсе җитәкчесе өенә барып кытладылар. Нилсум Абзалов үзенең тормыш иптәше Вәсилә ханым белән ярты гасыр иңне-иңгә куеп яшиләр. Алар тормышның ачысын, төшесен бергә күтәргән, күпләргә үрнәк барлар. Юбилярны үзе эшләп лаеклы ялга чыккан Дәүләт ветеринария берләшмәсеннән хезмәттәшләре дә котларга килүе бәйрәмгә тагын да нур өстәде. Котлау сүзләре белән бер рәттән районның баш ветеринар табибы Илшат Гаязов юбилярга истәлекле бүләк тә тапшырды. Ветераннар фронтка хәйрия акциясы кысаларында Лениногорскийның картлар һәм инвалидлар өчен интернат йортына кием салым, аяк киеме һәм дарулар тапшырылды. Бүләкләр Татарстан ветераннары акчасына җыелган. Бу уңайдан учреждениегә Татарстан Республикасы ветераннарының төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе Хәбир Иштирәков һәм Татарстан Республикасы хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры урынбасары Гадел Мөбәрәкшин килде. Интернат йортның беренче катында иҗат эшләре күргәзмәсе оештырылган иде. Картиналар һәм эшләнмәләр белән янәшә Луганск госпитале өчен мендәрләр. Пенсионерлар саклагыч шелтәрләр үрү усталыгында үзләштергәннәр, 6 дәнә чамасы фронт өчен әзерләнгән. Ветераннарның төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе Хәбир Иштирәков махсус операция башланганнан бирле Татарстан пенсионерларының хәрбиләргә ярдәм итүләре турында сөйләде. Курск өлкәсе өчен хәйрия счеты ачылгач, берничә көн эчендә өлкәннәр 1 миллион сум акча тапшырганнар. Хәзер ул 4 миллион сумга якынлашкан. Лениногорск шәһәренең интернат йортында 42 яшьтән алып 93 яшькә кадәрге 85 кеше яши. 9-ы Курск өлкәсеннән. Бирдә өлкәннәргә һәм физик мөмкинлекләре чикле булган кешеләр өчен уңайлы шартлар тудырылган. Өстәвенә интернат йортта еш кына кызыклы кешеләр белән концертлар һәм очрашулар үтә. Республика пенсионерлар советы җыйган акчага Курск өлкәсеннән килгән кунаклар өчен кирәкле әйберләр сатып алынды. Аларга кукмара итекләре, җылы башмаклар, кышкы курткалар, бүрекләр һәм дарулар тапшырдылар. Баулы районының Кызылъяр авылы мәдәният йортында Токмаш Батл дип исемләнгән гастрономик фестиваль оештырылды. Анда Шалты, Уба, Салих һәм Татар Тумбарлысы авылларыннан килгән 4 команда катнашты. Бәйге тантаналы шартларда бәйрәмчә оештырылды. Фестивальдә катнашучылар тизлектә, уңганлыкта көч сынашты. Алар токмаш камырын басарга, җәяргә, аны оста итеп кисәргә һәм шунда ук шулпага салып пешереп күрсәтергә тиеш иде. Уңган хуҗабикәләр сынатмады. Бәйгечеләр кунак өстәле әзерләү осталыгында төрле номинацияләрдә билгеләп үтелделәр. Тумбарлы кызлары оста куллар, Шалтылар уңган гаилә, Салих командасы кунакчыл, Уба кызлары эшчән хуҗабикә номинацияләрендә. Тантаналы рәвештә аларга дипломнар, истәлекле бүләкләр тапшырылды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.